Казан Эрмитажы үзәгендә начар күрүче кешеләргә картиналарны кул белән капшап карарга тәкъдим итәләр. Татарстанда беренче тапкыр экспонатлар белән шул рәвешле танышырга мөмкинлек бирүче тактиль станцияләр барлыкка килде. Дәүләт Эрмитажы җыентыгыннан 17нче гасыр фламанд сәнгате үрнәкләре күргәзмәсе ачылды. Эта картина «Жатва», она особенная, потому что мы видим пейзаж, разделенный на две части. 17нче гасыр сәнгать үрнәкләрен бармаклар белән тидереп карау мөмкинлеге туды. Экспонат янында махсус тактиль станциядә картинаның тулы күчермәсе. Начар күрүчеләр картинаны караудан тыш кул белән дә капшый ала. Он кладет руку на картину и последовательно ведет ее по картине, а сотрудник в данный момент описывает сюжет и что на картине представлено. Например, там в центре стола находится сам блудный сын, описывается в какой он одежде, какого цвета. Бу начар күрүчеләргә картинада сурәтләнгән әйберләрне яхшырак тоемларга мөмкинлек бирә. Здесь аромат выбран такой сладкий, с ароматом фруктов, булочек, потому что мы видим на произведении. Әйтик, картинада җиләк-җимеш сурәтләнгән булса, янәшәдә шуларны куябыз, тәмле исләре чыга. Экскурсия үткәрүчеләр картинаны ныграк тоемлау өчен нечкәлекләре турында тәфсилләп сөйли. Начар күрүчеләр күргәзмәне мөстәкыйль карый ала. Алар өчен махсус аудиогидта эшләнгән. Это то помещение, в котором находится незрячий слабовидящий человек, цвет стен. Аудиогидта бина, диварлар, утырып ял итү урыннары, борылышлар турында мәгълүматлар бирелә. Бу бик уңайлы. Фламанд сәнгатенең алтын гасыры экспонатлары Татарстанга да килеп җитте. Бу уникаль тарихи картиналарны күрү һәм капшап карау өчен уникаль мөмкинлек. Тактиль станциядә берничә шундый үзенчәлекле картина тәкъдим ителгән. Мы, конечно же, будем очень рады, если о таком замечательном проекте и о возможностях, которые мы предлагаем нашим посетителям, мы знаем. Бу уникаль мөмкинлек турында күбрәк кеше белсә, без шат булыр идек. Уңайлы аудиогид программасы экскурсиялар бушлай. Бары тик алдан язылып куярга гына кирәк. Хәзер Эрмитаж үзәгендә Казан видеогид һәм ишетү проблемалары булган кешеләргә ишарәләр күрсәтү юлы белән экскурсиялар әзерли. Сәламәтлек үзенчәлекләренә карамастан теләгән һәр кеше сәнгать дөньясы белән таныша ала. Ләлә Зайнуллина, Эльвира Файзуллина, Илдар Галаутдинов, Татарстан яңалыклары.